Дуслар, бүген без сезнең белән менә шундый матур төнге пейзаж ясарбыз. Башладык. Бу рәсемне ясар өчен безгә гуашь буяулар, губка һәм мамык таякчыклар, пумалалар, стакан белән су һәм ак кәгазь бите кирәк булачак. Иң элек рәсемнең фонын ясыйбыз. Без зәңгәр төсне сайладык. Пумаланы уңнан сулга йөртегез. Фоныгыз матур һәм тигез килеп чыгар. Фоныбыз кипкән арада тәүлек турында видео карап китик. Сәгать кешеләргә вакыт исәбен белү өчен кирәк. Ә менә сәгать барлыкка килгәнче, кешеләр вакытны ничек билгеләгән соң? Борынгы заманнарда аларга кояш ярдәм иткән. Таң ату, кояш чыгу көннең башлануын, кояш батуы тәмамлануын аңлаткан. Ә төгәлрәк вакытны билгеләү өчен кешеләр кояшлы көндә таяк, таш, агачлардан төшкән күләгәләргә караганнар. Шулай итеп, беренче сәгатьләр, кояш сәгатьләре барлыкка килгән. Алар Мисырда уйлап табылган. Ләкин мондый сәгатьләрне бары тик кояшлы көннәрдә генә кулланып булган. Болытлы, яңгырлы көннәрдә алар вакытны күрсәтмәгән. Борынгы кешеләр вакытны йолдызларга карап та билгеләгәннәр. Төннең төрле вакытында күктә 12 төрле йолдыз кабынган. Мондый сәгатьнең хәтта үз исеме дә булган. Аны Ноктурлабиум дип атаганнар. Тик оннан да бары тик аяз көннәрдә генә файдаланып булган. Тора-бара кешеләр ут сәгатьләре уйлап тапкан. Вакытны эрегән шәмнең күләменә карап белгәннәр. Бер төн эчендә якынча 3 шәм эреп беткән. Тик шәмнәр төрле матдәләрдән ясалганга күрә, бу сәгать тә төгәл түгел дип табылган. Соңрак су сәгате барлыкка килгән. Моның өчен 2 савыт алынган. Савытларның эченә сызыклар сызылган. Бер савыттан икенче савытка су агып торган. Суның күләменә карап вакыт билгеләнгән. Соңрак су сәгате мисалында ком сәгате уйлап табылган. Шулай да төгәл вакытны бары тик механик сәгатьләр генә әйтеп биргән. Алар 13нче гасырда Франциядә барлыкка килгән. Механик сәгатьнең 1дән 12гә кадәр саннар язылган цифр булаты һәм 2 угы бар. Кечкенә ук сәгатьне, зур ук минутны белдерә. 1970 елда электрон сәгатьләр барлыкка килгән. Электрон сәгатьне аңлау өчен экрандагы нокталарга карарга кирәк. Бу нокталар алдындагы саннар сәгатьне, нокталардан соң язылганнары минутларны белдерә. Сәгатьләр зур-зур биналарга, манараларга да куела. Казанда иң танылган сәгать булып Спас манарасында урнашкан сәгать санала. Ә менә иң төгәл вакытны атом сәгатьләре күрсәтә. Дуслар, видео сезгә ошагандыр дип уйлыйбыз, ә без дәвам итәбез. Губканы һәм ак төстәге гуашь буяуны алабыз һәм помала ярдәмендә буяуны губкага сөртәбез. Эз калдыру техникасы белән рәсемдә ай ясый башлыйбыз. Җиңелчә хәрәкәтләр белән губканы кәгазьгә тидереп алабыз. Нәтиҗәдә менә шундый матур ай килеп чыгарга тиеш. Нечкәрәк пумаланы һәм кара төстәге гуашь буяуны сайлыйбыз. Без агачлар ясыйбыз. Кулыбызны җиңелчә хәрәкәтләр белән йөртәбез. Пумаланы рәсемгә тидереп алабыз. Агачның ботаклары туп-туры булмаса, бер дә куркыныч түгел. Ботакларын төрле якларга җәйгән матур, нәфис агачлар ясыйбыз. Мамык таякчыкларны алабыз һәм аны куе зәңгәр гуашка мана-мана рәсемдә эз калдыра башлыйбыз. Бу эзләр безнең агачларыбызның яфраклары булачак. Алар ни өчен зәңгәр төстә дип аптырамагыз. Төнлә агач яфраклары нәкъ шундый булып күренә.
мамык таякчыкны ак гуашка манып алабыз һәм үзебезнең яфракларыбызга яктылык истибез. Дуслар, безнең рәсемебез әзер. Менә шундый матур рәсем килеп чыкты. Ул төнлә матур итеп җимелдәп торган агач яфракларын сурәтли.